Ырымбур өлкәһенең Тук һәм Соран елгалары буенда Красногвардейский районына караган Иске Юлдаш авылында башкорт шагыйре һәм язучысы Сөләйман Муллабаев яшәгән. Сөләйман Муллабаевтың кызы Гөлназ Гәрәева язучының истәлегенә хөрмәт һәм хәтер кисәһе әзерләй. Яугир, шагыйр һәм язучы, олы укытучы Сөләйман Муллабаевтың хәтер һәм хөрмәт кисәләре Тук елгаһы буенда халыктарны берләштергән байрам булып тора. Юлдаш авылы Ырымбур өлкәһенең Красногвардейский районы Плешан авыл советы биләмәһендә. Бындай әдәби һәм мәдәни байрам бөтә тирә-як башкорт авылдарында яшәгән милләттәшләрне туплай. Район мәдәният йортында башкорт фольклор ансамбльләре йыелып, олы кисә узгарыла. Атайым сагына ярлап күрһәтәйди. Атайым исә герланы. Хәзер. Шул тук буйлары, тук үткән ерләре дип, хәзер. Самавырлар куйдым, шашкы утырттым, сәйсәләр икән дә тиһәндәр. Сәйсәләр икән дә тиһәндәр. Ашайык та эсәйек, мин әйткән булам, уйнап ук көләйек. Бер тугандар икән дә тиһәндәр. Бер тугандар икән дә тиһәндәр. Ватсап тордык француз шул яулыкка. Әсебүк ебәрәйек, итәнлек шул халыкка. Үзенең иҗадын, тормышын һәм хезмәтен туган халкын укытуга, туган телен үстерүгә биргән кеше аерым хөрмәткә лаек. Аты якайларын шул күтәрә. Аты якайларын шул күтәрә. Безнең шулай уйнап көлеп утыргандар, мин әйткән булам, әдрәк күңел шул күтәрә. Әдрәк күңел шул күтәрә.
Тук буенда дөнья көткән төрле башкорт кабиләләре Олы Башкортстан менән бер булып яшәргә ынтыла. Башкорт иленә Сәсән Мөхәммәтша Борангуловты, Сәгыйд Агышты, Раул Бикбаевты һәм бик күп галимнәрне, мәгариф, дәүләт эшмәкәрләрен биргән был төбәк халкы бүген дә илгә арзаклы ул кызлар үстерә. Йырлар да булган, шигырьләре дә булган Сөләйман агайның. Сөләйман агай менән бергә без укыган сакта бит калай пьесалар куя торгайнык. Шулай бер кыска гына интермедиалар да может итербез. Барыбыз бит син шуны уйлаштырһаң нитәң. Аның юмористик шигырьләре бик күп бит инде. Ике газетәге. Тар гына такта басма, халынган елгашы. Ике газетәге шул басмала асраша. Ак газеттәге әйткән: "Юл бир һин миңа." Мә тигән каратәкә, нишләп бирәйем һиңә? Бер-берһенә юл куймай, улар торган бер талай. Килеп сыккан бәхәсте ыңгай хәл итә алмай. Нигә карап торырга? Талашырга нигез бар. Элеп һелкеп алырга маңлайларда мөгез бар. Төкешә башлагандар, терәшеп башты башка. Шак-шук килгән мөгезләр бәрелгән кебек ташка. Төкешә торгас шулай, тудандарын каккылап, икеһелә баш түбән елгага төшкән кылап. Безгә Сөләйман агай укытучы иде, безнең классный руководитель иде. Ул безгә строгий укытучы иде. Без укыган сакта гел пьесалар куя торгайнык, Сөләйман агай безгә пьесалар куйдырып нитә торгайны. 7нче класстан һуң безгә бер пьеса әзерләп Сөләйман агай. Сәпитләргә утырып, бер 15 бала булган, без 10 баланы авыллар буйлап Абдулла авылы, Тәңез, Ильяс, Кырыстал, һәр бер авылда кунабыз, һәр бер авылда үткәсен концерт куябыз. Шул спектакльдә куябыз, концерт куябыз. Шуннан соң иртәгән хыйланып кайтып китәбез дәл авылларга. Шунда Тәңез авылында беләһең микән бер әбигә баргайнык. Шул әбидән язып алгандыла беләм. Без дәфтәрләр алып Сөләйманга яздыра торгайны. Йолаларды, ул әбидән бер хәсрәтле әбине. Шул әбидән һөйләп, илап, үзенең балаларын югалткан, шуны да яздыргайны безгә. Шуларды язып йөргәйнек. Шуннан иң яйык авылына барып итеп, шуннан бер көндә инде белә кайланып кайттык. Шул хәтлем күңелле вакыт ине бит шул вакыт. Табылалыр якут вакыт менән. Вакыт табылмайдыр якут менән. Абдулҗабар Кандалыйның шигыре. Көн узгара алмай йөҙәмәйем. Һиҙелмәй ҙә үтә ваҡыттар. Иртән тороп эшкә йүгерәмен. Туҡтап һөйләшергә ваҡыттар. Елдәр миңә ҡуйып тор эшеңде, башланмаған көндәр бар тиҙәр. Улай тимәй халыҡ мәҡәлдәре. Ҡалған эшкә яуа ҡар тиҙәр. Сәләмәтлек барҙа эшләү яҡшы. Артта ҡалып булмаҫ кешенән. Ниндәй күңелле һәм йөҙөң яҡты. Әгәр көнөң үтһә эш менән. Елдәр, миңә үпкәләмәгеҙ ҙә, туҡтап һөйләшергә ваҡыттар. Һатып алам тиһәң, табып булмай. Алтындан да ҡиммәт ваҡыттар. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Сөләйман Муллабаев бик хөрмәтле укытыусы ла була. Юлдаш мәктәбендә бөтә яҡын тирәнән йыйылған балаларға башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән уҡыта.
Мин ул шагыйрьләрне теге энә менән куй кадаган кеше һымак хис итәм. Шул тиклем уйланып язарга кирәк. Менә балаларга язылган шигырен хукланып укып чыктым инде. Нәһә шуны һөйләп карыйм әле. Урман оеп торганда, ай боеп торганда, яй киткән әллә кайда, уны күрмәгән айда, төн сыкканса төньяктан, һава килде хукмактан. Мин тине хабай һава, яйды ебәрдем кавап, менгән атым сыбар ти. Усал бабайым бар ти, ул ак будатлы ти. Санаһы канатлы ти, минең арттан килә ти, ел сыгарып елә ти. Урман ишеп уянды, башын сайкап уйланды. Был ниндәй хәл, бәй-бәй ти, кайда булган һуң яй ти. Мышы ыдыңгылакка, һуң көз килде ти, кунакка. Матур име? Кадерле дуслар, авылдашлар, якташлар, сезгә зур рәхмәтемне әйтәм килә. Атайымды хөрмәт итеп, ихтирам итеп, хәтер кисәһенә килгәнһегез. Рәхмәт сезгә. Сөләйман агай Муллабаев гомере буена без тук буе башкортлары дип горурланып яшәне. Якташларынан Олы Башкортстанга сәлам әйтеп, уран ташланы. Сөләйман Муллабаевтың шигырьләре Башкортстанда билдәле. Китаптары басыла, әсәрләре дәреслектәргә индерелә.